Әйе? Anlaşıldı. Келем. Алып келдің ме? Әйе, неге алай ерте? Біз бит башқа отқа сөйлешкен едік. Үстен приказ. Гарантиялар жоқ, риск бик зор. Біздің іш қара уақыт риск. Соңлама. Сен сол яқтан қаршы аласың, мен оң яқтан. Қызлар әсіз, өз ішігізні білесіз. Ең мұхиме, соңламасқа. Сағатларыңызны түзетіп қойыңыз. 5-те башлайбыз. Мен не ішлеймін? Сенің вақытыңда келіп жетер әлі. Қайшан? 2 апрель. Біз үлгірмейшекпіз. Ортқа yollar yok. Біз тилелер. Ярар, бірінші тапқыр ғына түгел бит инде. Алло. Әйе менде. Үлгірем. Үлгірем дедім бит инде, демек үлгірем. Артында қиырып, орында ашырашыңыз. Yok, бик қорқыныш. Барысы да келіп шығашы. Нешік кіні болса да бізге мұны бәрі өліштерге керек. Сен айтуы жеңіл, сен бір өзің. Менің әлі маңда лесең де қатнашы бар. Мен бұл күнні сенің білән қаршы алырмын деп ойламаған едім. Менің үшін бұл зор құрмет. Менің үшін де. Жаным бұршылма. Сен бұлдырасың. Мен сен ашанам. Неге алай ұзақ? Күтілмәyen вақиялар барлыққа келді. Қайсы қысқы yok, кім бара? Сен барасың ма? Барам. Yok, сен башта 10 килограммаңна yok ет, аннан сын барам деп тұрасың. Мен бұлай болар деп ойламаған едім. Шақыр. Сен ойлап айтасың мысың? Башқа вариантлар жоқ. Алло, Мөнир. Сенің ярдәмің керек. Тирә яқта лазерлар. Кейс менің қолда. Қазір келем дейді. Xayrli kеш Qozon, xayrli kеш Piramida. Vaqt жетті. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасында қайнар сәлемлейміз сізді, Qozon! Шаландырғыш мезгілләр, жеңу тіләге, күшлі эмоциялар хөкім сүрер бүгін береді. Бүгін біз татар эстрадасы тарихына кіріп қаларлық зур тамаша шахидлері. Qozon сіздің алқышлар! Кешті алғышлар, достар, бейбіт артистлар! Тамашаның алып барушылары Фирдеус Тамаев, Ландыш Нигматжанова, Ранил Нуриев, Эльвина, Булат Байрамов,
Ayvaz Sadirov. Gülnaz Safarova. Ayrat İlyasov. Leysen Gimayeva. Ирке. Хамин Мани Рахмаев. Şu oranda Team TV pремиясын тапшыру тантанасы башлана. Так, бөтенебезнең исемнәрен әйтеп бетердекме, юкмы? Без бит бүген күбәү. Шуңа күрә бөтенебез дә әйтелгән бугай. Барыбыз да әйтелде. Демәк, без сезне күп сүзләр сөйләп, ардырып тормабыз. Сез безгә шат, без сезгә. Камерага минутларда Team TV премияларын тапшыру тантанасының ачу хукукы Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовка бирелә. Сезнең алкышлар. I was born, the nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder at the joy they had found. The head nurse spoke up, said, "Leave this one alone." She could tell right. Қарын досқай ғөмір yolың, сен yollarımda. Бағып қына хислер болмай сөю керек, сен жанымда да. Көклерде йолдызлары қауыша дилер. Шул язмыш бола. Ихлас етіп сөюіңні қоян білем. Йөрәгімні тыңла. Бұрмалы сырлы, әй бұрмалы. Мәхәббәтнең юлларын очраштыра, кавыштыра. Насыйп булган ярларны Синең сырың күргәненә минем кайда? Ул яннарымда. Кайгыда да шатлыкта да бергәмебез, бергә һәр чакта. İki yol bir bulup alga aşkına. Hiç ayrılmasın. Birge üter gönür yaktı bulsun. Biz bәхетле bulsun. Bırmalı sırlı, ey bırmalı. Мәхәббәтнең юлларын очраштыra da, кавыштыра. Насыйп булган ярларны bırmalı sırlı, ey bırmalı. Мәхәббәтнең юлларын очраштыра да, кавыштыра. Насыйп булган ярларны Bırmalı sırlı, ey bırmalı. Мәхәббәтнең юлларын очраштыра да, кавыштыра. Насыйп булган ярларны Bırmalı sırlı, ey bırmalı. Мәхәббәтнең юлларын очраштыра да, кавыштыра. Насыйп булган ярларны Bırmalı sırlı, ey bırmalı. Мәхәббәтнең юлларын Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Сәлам Казан!
Biz bismillahımızды әйтеп TMTV премияларын тапшыру тантанасын бірінші номинациядан башлап жіберәбіз. Бүген биредә 45 номинация җиңүчеләрен игълан итәчәкбез. Һәр номинациядә 3 җырчы, ләкин алар арасында берсе генә шушы зур сәхнәгә күтәрелеп, меңләгән тамашачы алдында TMTV премиясына ия булачак. Иң яхшы җыр театры номинациясы җиңүчесе исемен атап, аңа лаеклы бүләген тапшырыр өчен сәхнәгә шагыйрә, телевизион алып баручы Дәүләтова Ләйлә Рәшит кызын дәшәбез. Сезнең алкышлар. Хәерле кич, өр-яңа музыкаль бәйрәм белән сезне. Безнең бу номинациябызда әлбәттә инде барыгыз аңлагансыздыр. Шушы тиклем гүзәл парга калап, 3 бала әти-әнисе дип буламы дусларым? Әлбәттә юк. Инде 12 елдан артык Россиянең һәр төбәгендә тулы заллар җыючы, һәр вакытта да беренче булган гаҗәеп гүзәл матур пар Гүзәл Уразова һәм Илдар Хәкимов гаиләсе бүгенге концертта беренче премияны алачаклар. Котлыйбыз аларны. Бүгенге сыманы һәр кайда беренче булырга насыйп булсын. Амин. Көчле алкышлар дуслар. Беренче премия. Безнең котлаулар. Гүзәл Уразова, Илдар Хәкимов. Казан пирамида, TMTV. Рәхмәт, без һәр вакыт сезнең белән, без сезне яратабыз. Рәхмәт уңышлар сезгә. Сезнең алкышлар белән затабыз Гүзәл Уразова һәм дә Илдар Хәкимовна. Татар эстрадасында меңләгән җырчы бар. Бөтенебез белеп тора моның турында, ләкин бүген биргә шушы җырчыларның күбесе чыкмаячак. Берничәсе генә чыгып, сезнең алкышларга күмеләчәк. Бу популярлык пьедесталы, бу музыкаль биеклек, игътибар экранга. Дуслар, TMTV телеканалында иң-иңнәрне бергә туплап торучы тапшыру нәкъ менә шулай музыкаль биеклек дип аталып. Җырчылар бу биеклеккә эләгер өчен бик тырыша, алар еллар буе клип төшерә, яңа җырлар яздыра, хит-парадларда урын ала, исемнәрен, репертуарларын булдыра, әлбәттә концертлар да куялар. Була, тукта, тынычлан әле, син бигрәк Монда тынычланып булмый, кара күпме кеше, күпме артист һәм инде җырчылар зонасы, әйдә гүзәл алкышлап алыйк аларга. Кадерле тамашачылар. Җырчыларыбыз шуның хәтле күп. Инде игътибар иткәнсездер, беләсез, имә 150-гә якын номинант. Кая куярга белмәдек. Менә берничәсе хәтта сәхнә астында утыра дип әйтим. Бу гади хәл түгел. Гадәттә бит инде сәхнәдә басып торабыз, имә җегетләр, кызлар. Менә бу якта да безнең артистларыбыз утыра. Әйдәгез аларга көчле итеп алкышлап алыйк. Әле бу гына да алай гына да түгел. Сәхнә артында ничә кеше һәм безнең автобуста күпме кеше килергә тора. Алла бирсә, бик яхшы бәйрәм булачак. Тагын бер кат сезнең алкышлар, кадерле тамашачылар. Бәйрәмебезне башлап җибәрдек. Һәм инде әлеге сәхнәгә кергәннәреннән дә дәшик сәхнәгә сезнең каршыгызда Рамил Галимҗанов. Unutkan kebek tuyulsa, yanlış etken sözler yüreğine tüyür bulup eğer uyulsa, etsin barın gözüge kara, yatlar aşağı girme, gözler bilen barın anlatırmın, aramızga min yok şit kirtme. Eğer minin isim verer zaman, Күңел түрләреңнән жуелса, сөю китте
инде бие буйлап хушлашырга әгәр җыенсаң әйт син барын күзгә карап ятлар аша дөрек җиткермә күзләр белән барын аңлатырмын арабызга мин юк чит кертмә Әйләнеп китеп чит ятларга Терәк диеп әгәр таянсам Салкын җилләр кереп араларга Ялгыш кына синдә сыенсаң Әйт син барын күзгә карап ятлар аша дөрек җиткермә күзләр белән барын аңлатырмын арабызга мин юк чит кертмә әйт син барын күзгә карап ятлар аша дөрек җиткермә күзләр белән барын аңлатырмын арабызга мин юк чит кертмә күзләр белән барын аңлатырмын арабызга мин юк чит кертмә арабызга мин юк чит кертмә арабызга мин юк чит кертмә Рәхмәт Юзур Рамил Галимҗанов Зур рәхмәт. Дуслар, бу ТМТВ телеканалы премиясын тапшыру тантанасы һәм ТМТВ телеканалы үзе турында. Төрле тапшырулары турында берничә видеофильмнар әзерләп куйды һәм шуларның берсе экранда игътибар. Исәнмесез? Сәлам. Утыр. Документларны алдыңмы? Әйе. Нәрсә уйлыйсың? Беренчедән шикләнәм. Икенчедән берничә соравым бар. Сора. Атнасына ничә кеше? 10. Алар нинди принцип буенча китәчәк? Анысы синең проблема түгел. Миңа уйларга кирәк. Уйла. Вакыт китте. Әгәр без синдә потенциал күрмәсәк, мондый тәкъдим ясамас идек. Телеканалның мөһим хит-парады. 10 иң яхшы артист. Һәм син. Менә контракт. Риза булсаң, имзаңны куй. Нәрсә диярсең? Мин риза. Яхшы, синең белән элемтәгә керерләр. Әлегә әзерлән. Дуслар, менә
Менә шундый интрига. Димәк, әлеге тантанага дигәнә бармас, біз аны ТМТV тапшырулары өлешләренә бүлеп үткәрербез. Инде музыкаль бейеклек өлешенә кереп киткәнбез икән сәхнәгә бу тапшыруның төп алып баручысын Ранил Нуриев һәм җырчы Ландыш Нихмәтҗановны чакырасыбыз килә. Сезнең алкышлар астында инде әлбәттә. Ранил Нуриев, Ландыш Нихмәтҗанова. Күреп торасыз, бүген без җырчылар җырлап кына калмыйбыз, алып та барабыз. Әни өчен нәкъ менә без алып барабыз дип уйлыйсыз. Ландыш, ТМТV телеканалын даими рәвештә карап, аның тапшырулары белән таныш. Тамашачы мондый сорау бирмәс. Без бит ТМТV телеканалының алып баручылары.